Тирәлек факторларының яфрак төзелешенә йогынтысына багышланган дәресебезнең практик эшенә рәхим итегез. Беренче бирем. Тест биремнәрен шишегез. Дөрес җавап. Сциофит үсемлек, яшел мүк. Икенче сорау. Яфракларның корылык шартларына җайлашу билгеләре: вак яфраклар, төкчәләр, балавыз сыман кунык. Өченче сорау. Вертикаль үсү өчен мыекчалар кирәк. Икенче бирем. Яфракның 1 квадрат миллиметр мәйданындагы авызчыклар саны дип аталган таблицаны һәм булган белемнәрегезне кулланып, сорауларга җавап бирегез. Авызчыкларның саны яфракның өске яки аскы өслегендә урнашуы нинди шартларга бәйле? Икенче сорау. Таблицада бирелгән үсемлекләрнең кайсыларында авызчыклар яфракның өске һәм аскы өслегендә бүленеп урнаша? Бу күренешне ничек аңлатып була? Өченче сорау. Төнбоекның авызчыклары яфракның кайсы өслегендә була? Ничек уйлыйсыз? Ни өчен? Җавап. Авызчыкларның саны үсемлекнең дымлылык факторына карата нинди шартларда үсүенә бәйле. Ә яфракның өске яки аскы өслегендә урнашуы яфракның тирәлектәге торышыннан тора. Таблицада бирелгән үсемлекләрдән бодай һәм солоның авызчыклары яфракның өске һәм аскы өслегендә бүленеп урнаша. Моны аларның яфраклары вертикаль үсү белән аңлатып була. Төнбоекның авызчыклары яфракның өске өлешендә генә була. Чөнки аның яфраклары су өстендә йөзеп йөрүгә җайлашкан, ә яфракның астында урнашкан очракта авызчыклар үз бурычларын башкара алмый. Өченче бирем. Бирелгән җөмләләрнең дөрес булу-булмавын ачыклагыз. Җавапларыгызны тикшерегез, хаталарны табыгыз, анализлагыз. Дүртенче бирем. Түбәндә бирелгән сүзләрне кулланып, текстта төшеп калган сүзләрне языгыз. Дөрес җавап. Яфракларның үсеше. Яфракларның зурлыгы, формасы, төзелеше, яшәү шартларына бәйле була. Аларның үсешенә беренче чиратта дымлылык факторы һәм яктылык шартлары тәэсир итә. Дымлылык факторына карата җайлашу билгеләре буларак, беренче чиратта яфракларның зурлыгын, авызчыклар санын атарга мөмкин. Бу ике күрсәткеч бер-берсенә туры бәйлелектә була. Яктылык шартларына исә яфрак йомшагының төзелеше дә җайлаша. Күләгәдә үскән яфраклар юкарак, хлорофилы күбрәк булганлыктан куе яшел төстә була. Ачык урында үсүче яфракларда хлорофил азрак, шуңа да яктылык яфраклары ачыграк төстә була. Бишенче бирем. Мәсьәләне шишегез. Бака яфрагы үләненең 1 килограмм яфракларында 1,8 грамм хлорофил булуы билгеле. Алабутада исә бу сан якынча 2,1 тапкырга күбрәк. А. Алабутаның 1 килограмм яфракларындагы хлорофил массасын исәпләгез.
Б. Әлеге айырманы ничек аңлатып була? Ни өчен төрле үсемлекләрдә хлорофилл төрле микъдарда була? В. Урман аланында һәм урман эчендә үсүче бер үк төр үсемлекләрнең яфраклары айырмалылыгын ничек аңлатып була? Дөрес җавап. А. Алабутаның 1 килограмм яфракларындагы хлорофилл массасы 3,8 грамм. Б. Бака яфрагы яктылык яратучы үсемлек. Шуңа да анарда хлорофилл азрак була. Алабута күләгәне яратучы үсемлек. Мондый үсемлекләрдә хлоропластлар эрерәк була. Шуңа хлорофилл да күбрәк була. В. Урман аланында һәм урман эчендә үсүче бер үк төр үсемлекләрнең яфраклары айырмалылыгын урман эчендәге һәм аланлыктагы шартлар төрлелеге белән аңлатып була. Бу бер-берсенә бәйле булган яктылык һәм дымлылык факторлары. 6нчы биремне мөстәкыйль эш буларак тәкъдим итәм. Берничә бүлмә үсемлеген карагыз. Алар үз ватаннарында нинди шартларда үсүен ачыкларга тырышыгыз. Сез нәтиҗәгезне нинди билгеләргә нигезләнеп ясадыгыз? Яфракларның гаять катлаулы, күп төрле булуы аларның ботаниканың иң кызыклы өйрәнү объектларының берсе булуын исбатлый. Яфракларга әле без тагы әйләнеп кайтырбыз. Алар хакында киләсе дәресләрдә дә сөйләшербез. Сау булыгыз.